Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Милләтемнең якты кояшы син. Шушы шигар белән Иләбәр авыл җирлегендә көрәш турниры үтте. Ул Иләбәр авылы егете Саба районы миграция бүлеге начальнигы Ойсаф Галиевның якты истәлегенә багышланды. Батыр якташыбыз бу елның 1 маенда Украина җирләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә фаҗигале рәвештә хәлак булды. Спортның көрәш төрендә чыныккан Ойсаф Галиевның исемен көрәшчеләр шушы турнир белән дә мәңгеләштерү кирәклеген әйтәләр. Беренче турнир якташлар белән бергә 6 районны берләштерде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ойсаф Галиев бездән хәзер дуга гына көтә. Аның рухларын изге сүзләр белән шатландыра алабыз. Мәдәрис хәзрәт Гыймранов көрәш турнирын Коръән аятләре укып ачып җибәрде. Батыр райондашыбыз белән горурланып, аның гаиләсенә ил көнгә иминлек, күкләргә тынычлык теләп, куллар дугага күтәрелде. Ойсаф Айдар улы райондашларын, коллективын, җитәкчеләрен, киләмдәш дусларын бүген менә шулай рәсемнән генә күзәтте. Милләтемнең якты кояшы син диеп, аның исемен мәңгеләштерәләр. Шигъри юлларда сагыну ачысы, горурлану хисләре, аның җиңүләр истәлеге, диплом, грамоталар. Ойсафны югалту гаиләсе өчен генә түгел, район, республика өчен дә зур кайгы. Кыска гына гомерендә ул олы эшләр эшләргә өлгерә. Россия Эчке эшләр министрлыгы идарәсенең Казан шәһәре буенча 6 номерлы Савиново оператив пунктында тикшерүче булудан Саба районы миграция бүлеге начальнигы вазифасына кадәр хезмәт юлы үтә. Россия Эчке эшләр министрлыгының за отличие в службе 3-нче дәрәҗә медале һәм за отличную службу в МВД по Республике Татарстан күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Ойсаф Галиев бу елның 1 маенда Украина җирләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә фаҗигале рәвештә хәлак булды. Бу югалтуның ачысын көрәш турнирын ачу тантанасында катнашучылар үз чыгышларында да бүлеште. Барыгызга да рәхмәт килгәнегез өчен, Ойсафны хөрмәт итеп килгәнегез өчен, аның гаиләсен хөрмәт итеп килгәнегез өчен, әтиәнисен хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Ойсаф инде яшьтән көрәш белән шөгыльләнде, спорт белән тәрбияләнде. Алдагы тормышында чын иратларга хас булган хезмәт юлын сайлап, ахыргы көненә кадәр шул хезмәт юлына тугры булып, ахыргы көненә кадәр илебезнең алдында бурычын үтәгән ир-егет, чын ират, чын мәгънәсендә үзебезнең үсеп килүче буынга үрнәккә куярлык егет. Менә шундый егетләрбез булганда, безнең инде киләчәгебез бар дип әйтәс килә. Сез дә бүген көндә көрәш белән шөгыльләнәсез, спорт белән чынлыгысыз. Менә шундый спорт белән шөгыльләнгәндә генә инде ул әйтәс килә, менә шу Ойсафның тәрбиясе, әтиәнни тәрбиясе, спорт тәрбиясе үзенең күпме генә авырлыклар булса да, сынмыйча, шушы ахыргы көненә кадәр үз юлыннан барып, шушы бурычын үтәп, ул безнең арада кеше булып калды. Ойсаф менә үрнәк егет, спортта да, әти буларак та, эштә дә, хезмәттә дә, төрле якта менә үрнәк кешеләр бар. Шулардан үрнәк алып, тырышып матур итеп укырга, матур итеп эшләргә, тырышырга кирәк, әти-әниләргә алмаш булып, инде кемдер без Саба районына, кемдер Кукмара, кемдер Татарстанны горланып яшәргә насип булсын. Человеком пошел, даже человеческим. До сих пор язык не поворачивается говорить о прошедшем времени. Не знаю, низкий поклон родителям, что воспитали такого сына, мужа, отца. Он всегда будет в наших сердцах, всегда в нашей памяти. Спасибо. Менә килгәнбез икән, шушында катнашабыз икән, әлбәттә инде ул менә Ойсафны зурлау, аның гаиләсен зурлау, аның хезмәтен зурлау һәм әлбәттә аның шәхесен зурлау дип күз алларга китерәк. Дөрестән дигән Ойсаф бик булган хезмәткәр булды, ул хезмәтен яратты, ул гаиләсен яратты, гомумән ул тормышны яратты. Әйтергә кирәк, ул дөрестән дә якты йолдыз булып янды, матур итеп яшәде һәм кызганычка каршы якты йолдыз булып китеп тә барды безнең арабызда. Biz indi ana ontorga tiyиш түгел, biz ana unutmayız.
Ала берсем, монан сонда ул безнең һәрвакытта күңелләрдә булачак, безнең йөрәкләрдә булачак. Тормышны бик яратучан, бик тә ни скандал, ни көрәшләр арасында бит инде төрле характерлы кешеләр бар. Но мин менә Айдарның үзем белән көрәшкәндә дә, башка кешеләр белән көрәшкәндә кеше җиңелми кала алмый инде, ул җиңелгән вакытлары буламы, җиңгән вакытлары буламы, бер вакытта да эмоциядан чыгып, вак дигән бер сүзендә ишеткәнем булмады. Телевизордан ишетүгә Айсаф дип, мәйтәм бу шуның улы дип сразу минем башка китереп сукты. Менә без аның белән братнalik әтисе белән күреп сөйләштек. Язмыш шулай булгандыр инде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Аннан соң инде зур рәхмәт әйтәсем килә бу ярышны оештыручыларга, хуҗалык җитәкчесенә. Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясы башкарма директоры Марсель Тахиров бүгенге турнирны оештыручы, башлап йөрүче, игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зариповка рәхмәт хаты да тапшырды. Алмаз Зөфәр улы аның теләктәшлегенә кушылган район башлыгына, иганәчләргә һәр кайсына ихлас рәхмәтле. Барыгызга да матур көрәш, травмаларсыз ярышлар, килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен һәм шулай ук бөтен спонсорларга бик зур рәхмәт. Айсафның әтисе Айдар Галиев улының якты истәлеген мәңгеләштерүче башлангычны хуплый. Ул үзе дә күп тапкырлар республика чемпионы, призеры, спорт ustaсы. 11 тапкыр районның баш батыры булып калган көрәшче. Бу ярышны башлап йөрүче безнең Алмаз Зөфәр булды. Аңа үземнең рәхмәтемне җиткерәм һәм район җитәкчеләренә һәм менә монда килгән көрәшче егетләргә һәрберегезгә бик зур рәхмәт. Исән сау, матур итеп, көрәшләрне уздырып, башлап җибәрик, Аллага тапшырып. Галиевлар көрәшчеләр нәселе, ярышларны ачып әлемне бер туганнар Айдар Азат Галиевлар күтәрде. Бүгенге турнирга Соба, Орча, Мамадыш, Кукмара, Балташ, Теләче районнарының шын көрәш осталары килде. Келәмгә барысы 60лап спортчы чыкты. Алар 60 килограммнан башлап 130 килограммнан югары үлчәүдә бил алышты. 2 әйләнеш, 2 җиңүгә кадәр келәмдә булдылар. Мин бу ярышның теге башланып китүеннән бик тә канәгать. Менимчә, бу кирәк, бик урынлы ярыш дип саныйм. Иң беренче булып келәмдә бил алышкан Балташ районы батыры Ильяс Юсупов бүгенге турнирны бик югары дәрәҗәдә оештырылган диде. Шын көрәш осталары белән бил алышу аны шатландыра. Ул үзе дә 2021 елда Татарстан чемпионы, аннары Россия чемпионы була. Хәзерге вакытта Олимпия резервында белем ала. Көрәш белән 12нче ел китте инде менә, 13нчесе китте инде Алла берсәне. Бу елны менә беренче тапкыр килдек бу Сабантуйга. Беренче кругта башлап җибәрдем көрәшне. Инсаф дигән көрәшче белән башта көрәшкән юк иде әле. Беренче тапкыр көрәштек. Җиңдем, менә икенче кругка чыктым хәзер. Дальше көрәшәсе бар. Икшермә авыл җирлеге башлыгы Алмаз Биккинин галстуклы эше белән бергә спортны да тигез күреп алып бара. Көрәштә ул бил бирмәс батыр. Бүгендә беренче әйләнештә көндәшен җиңеп алга узды. Көрәшәм 70 килограмм үлчәвендә. Инде бу ярышка килмичә булмый, чөнки менә дустыбыз Айсафны бик яхшы мин беләем. Бер көндә көрәшеп үстек дип әйтсәк тә, ул миннән олорак булса да, абыйларын, әтиләрен бик яхшы беләм. Шуның истәлегенә инде шундый ярыш булгач калдырмыйча килмичә булмый. Шуңа күрә инде менә искә алып Айсафны менә шуны хөрмәт итеп, шул ярышка килдек. Алла бирсә, исән сагыннан әймгән мичәгенә көрәшеп кайтырга насыйп итсен инде Аллаһ Тәгалә. Ярыш бик күңелле бара. Хайран зур веслар, төрле районнар бар. Монда Арча, Теләче, Кукмара район, Балташ районнар майлары бар. Шуңа күрә бик көрәш бик матур бара. Бүгенге ярышларның югары дәрәҗәдә узуы өчен янып киеп йөргән Алмаз Зариповның теләкләре чынга ашты. Аның якын дусты өчен генә күңеле китек. Яшьтәше, күршесе, янәшәсендә юк. Айсафның юклыгын без инде капкадан чыгуга, безнең өйләр кара-каршы Айсафның юклыгы, һәрвакытта без бергә идек, һәрвакытта без аралашайык. Аның инде менә 2 баласы, без семья дуслары идек. 2 баласы күз каршында үсә. Инде көн сайын, күрешкән сайын, өйгә кайткан сайын без Айсаф һәрвакытта истә. Һәм ул шулай булып калачак та. Без инде менә шушындай батыр җегетләр, булган җегетләр, үзеннән соң бик күп эс калдырган җегетләрнең истәлекләре мәңгелек булырга тиеш. Шушы хисаптан инде менә еллык турнир, көрәш турнирын шуңа багышларга дип ният кылдык.
Ниятле эш таркалмый, башлангыч матур бурылыш алды. Бүген күпме спортчылар очрашты, аралашты. Тамашачылар тәэсирле уен күзәтте. Келәмдә чын көрәш тантана итте. Айсафның рухлары да шат булып бу манзараны күзәткәндер. Һәркем бу турнирдан киләсе турнирга кадәр диеп саубуллашты.